Her bola ишетеп үсәргә тиешле сүзләр. Материал интернет чинләреннән алынды. Гүзәл Яппарова укый. Сине биргәнгә Раббыма мең шөкер. Иманлы бул, мәрхәмәтле бул, игелекле бул, тырыш бул, сабыр бул, түземле бул, бал кебек татлы бул, арсландай кыю, батыр, көчле бул, җилдәй җитез бул, чыршыдай биек бул, нараттай озын бул, имәндәй таза бул, каендай сылу бул, сау сәламәт бул, дәү бул, бай бул. Син минем куанышым, әлхәмдүлилләх, ата-анаңа лайык булырга язсын. Аллаһы буйырса, хәйре белән барысын да булдырырсың, иншаллах. Аллаһы Раббым ярдәм бирсен. Гафу ит, ялгышканмын. Аллаһы Тәгалә кичерсен. Ялгыштың, Аллаһы Тәгалә кичерсен. Мин сине гафу итәм. Иншаллах, бар да яхшы булар. Раббым ярдәменнән ташламасын. Күз симәсен, субханаллах. Аллаһка тапшырдык. Хәерле юллар насип итсен. Юлларың уң булсын. Мине улылаган өчен сине Аллаһ зурласын. Дәү бул, зур үс. Аллаһы Раббыбыз бәлә-казалардан, яман бәндәләрдән үзе сакласын. Аллаһ сакласын, кара йылан чакмасын. Аллаһның рәхмәте яусын. Аллаһы Тәгалә үткен зиһен, файдалы гыйлемнәр, тел ачкычлары бирсен. Кулыңнан куанырга язсын. Хәерле эшләр насип итсен. Без сине яратабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, дусларым. Минем YouTube каналына язылырга онытмагыз. Балаларыбыз исән булсын, безгә шатлык, куанычлар гына алып килсеннәр. Амин.